Хәерле көн. Без Шаян ТВ телеканалы оештырган Балачак җыры музыкаль бәйгесенә багышланган матбугат конференциясен башлыйбыз. Һәм безнең кунакларыбыз Сахабетдинова Рамиля Әхмәтзакир кызы, Шаян ТВ балалар телеканалының баш мөхәррире, башкарма директоры, Хабибуллин Сәгыйд Муланур улы, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, профессиональ жюри составы әгъзасы, Хабиб Рахманов Җәмил Ленар улы, балалар жюри составы әгъзасы һәм Шаян ТВ телеканалы алып баручысы, Арсланова Рахима Минвәли кызы, Балачак җыры бәйгесе җиңүчесе. Беренче соравыбыз Рамиля ханым сезгә. Бу бәйге хакында сөйләп китсәгез иде. Бу бәйгенең идеясе каян барлыкка килде? Ни сәбәпле бу үзгәрүләр? Шулар хакында һәм быелгы 2нче сезон хакында булса. Рәхмәт. Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар. Без сезне барыгызны күрергә бик шатбыз. Чынлап та без сезнең белән шатлыкны уртаклашасыбыз килә. Балачак җыры проектының 2нче сезоны башланып китте. Һәм әлбәттә бу Балачак җырының төп идеясе ул безнең Татарстан Дәүләт Советында татар теле, мәгариф һәм шулай Мәдәният комитеты җитәкчесе Айрат Ринат улы Зарипов безгә чыкты. Һәм без бу Балачак җырының төп максаты ул балалар җырлары күбрәк булсын иде дип инде. Һәм без инде менә аны Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән 2нче сезон башлап җибәрәбез. Балалар өчен җырлар ул бик күп дип әйтерсез сез, бәлки бәхәсләшерсез дә минем белән, ләкин менә ничә ел инде бу тәҗрибәгә таянсак, балалар өчен җырлар гомумән алганда бик аз. Һәм әлбәттә бүгенге көндә безнең балалар үзләре борчыган проблемалар турында, бәлки үзләре борчыган мәсьәләләр турында җырларга тиештер. Әлбәттә безнең менә әниләр турында җырлар бик күп инде. Ләкин менә шундый балаларга гына кагылышлы сораулар бар. Балаларның яшәешен, тормышын яктырта торган җырлар бик күп. Без инде татар халык җырларында җырлыйбыз. Безнең Сәйлән проекты бар, татар халык җырларына багышланган. Менә безнең инде былтыр без 5 җырны чыгардык, таныттык халыкка. Быел 5 җырны танытсак, менә шулай безнең репертуарыбыз артыр иде бүгенге көндә. Рәхмәт. Һәм без роликны карап үтик. Балачак җыры хакында. Рамиль, первый ролик. Пустите, пожалуйста. Композиторлар тырышканнар, кайбер җырлар чынлап та бик матур. Миңа бик бер генә җыр ошады һәм җәй җыр ошады. Көе дә матур, сүзләре дә матур. Сез бик зур проблеманы куптардыгыз. Безнең татар балалары нәкъ бүтән милләт балалары кебек, бөтен җыр шарында тора торган балалар кебек, үз телендә заманча, матур, эчтәлекле җырлар җырларга тиеш. Күбрәк без менә шушы балалар дөньясын чагыштыра торган җырны без карадык. Аңа игътибар ителде. Әгәр дә балалар ошамаса, җырны җырлатып булмый. Балалар бит аны күтәреп алырга тиеш. Менә җырлай инде, менә шушы җырны җырлатып булмый. Ул аны яратырга тиеш. Бүгенге көндә балалар өчен язылган җырлар бик аз, һәм аның актуальлыгы көн кебек ачык, алар кирәк иде. Сез шушындый бәйгегә балалар өчен язылган Балачак җыры бәйгесен башлап җибәрүгез бу икенче шатлык, һәм без моны бик уңай кабул иттек. Шәп җыр минем хәтта бисем килә. Бик ошады дөңгәләк сүзе. Җәйме кышны әни мине урамга куам. Ташлади телефонны саф һава суган. Эшем бик зур рәхмәт.
Рахмат. Сәғит Мулла Нуриш, сезге сөз берек. Менә бу җырларга бәя биргәндә нәрсәгә игътибар ителәчәк? Бу җырның эчтәлегенә билгеле бар музыкасына да игътибар ителәдер. Шулай да менә нинди җырларның күбрәк шансы бар җиңүче булырга? Балаларга ошауны күбрәк сез куясызмы беренче планга? Әллә инде өлкәннәргә ошаунымы? Әлбәттә, һәрбер конкурс, һәрбер ярыш, аның үзенең таләпләре бар. Балалар өчен җыр язу, олылар өчен язудан кыенрак. Беренчедән, аларның башкару мөмкинчелегенә таянып язырга кирәк әсәрләрне. Ну, менә кичкенә генә бер мисал, диапазон мәсәлән әйтәбез. Олы кешеләргә җыр язган чакта иң күбесе 2 октава дибез инде без әйме диапазон. Балаларның бит аларның мөмкинчелекләре алай күп түгел. Аларга кичкенәрәк октава диапазонны дибез инде язырга кирәк. Аннарысын менә мин бу шатмын шушы бәйгенең барлыкка килүе. Чөнки хәзерге вакытта заманча менә җырлар юк, балалар өчен язылган заманча. Алар хәзер бит үзегез беләсез, ритм башка төрле элеккеге җырларга караганда, шулай бит. Һәм аларның тематикасы, аларның эчтәлеге дә безнең заманга туры килергә тиеш. Мәсәлән, менә кирәкме миңа телефон гына җыр алыгыз әле. Ул әлбәттә хәзерге балалар менә бит менә әле без хәзердә күреп торабыз, менә шу телефоннан уже башка юк. Менә ул бигрәк актуаль булып чыкты. Мәсәлә шулай бит. Шуңа күрә менә шушы басым ясадык без жюри бәяләр биргән чакта балалар өчен аларга туры килергә тиеш, аларның башкару усталыгына, мөмкинчелегенә, һәм аларның менә образлар, темалар һәм алар инде шулай ук туры килергә тиеш балалар өчен дөньясын яктырта торган. Чөнки яшерен батырым түгел, эстрадада күп кенә балалар, олылар җырын җырлыйлар иде. Алар күбрәк теге мәхәббәт турында инде беләсез ишкәнегез дә бардыр. Менә хәзер менә Рамиля әйткәп җибәрде 5 җыр дип, мин әйтерим күбрәк, чөнки 5 җыр таләбе шулай, 5 кирәк. Ләкин менә миңа калса, шул 5 җырга кермәгәннәрдән башкалары да бик матур җырлар бар анда. Минем күңелемә теге җылай списокны ниттек, 5тән соңда әле бик матур җырлар бар анда. Шунысына әйтәсем килә, җырлар инде хәзер үк популяр була башладылар, балалар җырлыйлар. Әле менә безнең жюри әгъзалары да тарарарам ул дигәнәкне җырлап җырлыйбыз. Мин үзем дә шулай, чөнки күңелгә ярый, менә балаларга да ярый, миңа да ярый. Шундый күтәренке күңелле җырлар барлыкка килде. Бик әйбәт. Менә бик хуплыйбыз бу нәрсәне. Бу ел сайын булса бик әйбәт булыр инде. Бик әйбәт. Сезнең сүзне дәвам әйтәсем килә, дәвам итеп, безнең 40-ка якын җыр килде. Һәм әлбәттә бу җырлар барысы да игътибарга лаек. Бүгенге көндә мин 5 җырны әйткән идем, хит булып китерләр дип без башта шикләнгән идек. Ләкин алар хит булып китте, әлхәмдүлилләh шөкер. Һәм башка калган җырларны да без үзебезнең Сәйлән проекты бар, ул ел дәвамында була. Без ул балаларны чакырабыз, шул җырлары белән авторларга да мөрәҗәгать иттек. Алар әзерләнәләр һәм нәрсә әйтәсем килә, бу балачак җырының шушы 5 җырын без Сәйлән проектының безнең ул татар балалар өчен татар җыры фестивале ул безнең Сәйлән проекты. Анда бер номинациягә чыгарып балачак җырларында җырладылар балалар. Һәм тагын иң мөһиме менә жюри дип әйткәч, инде безнең жюри белән бергә балалар өчен дә жюри эшләде. Балалар жюрида менә аның Җәмил монда һәм ул үзе дә җырчы. Һәм әлбәттә без балалар инде Рәми, сез дөрес әйттегез, бу балалар өченме, өлкәннәр өченме? Чөнки жюрилар белән утырганда без бик озак башта безнең 5 җырчының җиңгәнен беркем дә белмәде, кемнәр җиңгәнен, әйме? Без аны аноним рәвештә эшләдек. Шуннан инде 5 җырны сайлап алганнан соң гына алар әйттеләр: "Рамиля, син безгә әйтәсеңме, юкмы авторлар кем икәнлекне?" дигәч, аннары инде без серне шиштек. Чөнки бу бер яктан сезнең үзегезгә дә уңайлы булгандыр, әйме, Сәгыйть Мулла Нурович, аннары соң һәрбер җырның үзенең мәгънәсе бар, һәрбер җырның үзенең
үзенең нюанслары бар дип, һәм без кайбер җырлар өчен хәтта жюрилар белән сүзгә дә килештек. Чөнки һәрбер җыр өчен көрәштек дип әйтсәк тә була. Безгә бу конкурста, бу бәйгедә җиңмәгән авторлар үпкәләмәсеннәр иде. Без аларны үзебезнең Шаян ТВ каналында әлбәттә популярлаштырабыз, төшерәбез, аларны да күрсәтәчәкбез. Һәм 5 җырга гына түгел, дөрес әйтәсез, күп җырга артты безнең репертуар. Менә минем дә тагы бер сөйләшәсе килеп китте. Менә бу бәйге, беләсезме, бик күп яңа исемнәр ачты менә минем өчен. Яшь композиторлар. Без әле кайберләре менә үзешчәннәрдә булды монда, име? Бик талантлы композиторларыбыз бар икән. Яшь башкаручылар, шул хәтле күп матур балалар җырлыйлар. Күбесен әле киләчәктә алар йолдыз булырлар. Шаян ТВның Сәйлән проекты җиңүчеләре башкарды бу 5 җырны. Бу бик зур дәрәҗә алар өчен дә. Яңа менә шагыйрьләр, балалар өчен язучы. Менә мин бик күп үзен шәхесләр белән таныштым. Бик шатмын шуңа безнең әле балалар өчен язучылар, әсәрләр бар икән, күп икән, Аллага шөкер. Рәхмәт. Һәм без роликларны карап үттек, җырларны. Рамил, второй ролик запусти, пожалуйста. Безнең иҗат җимешләрен карап киттек, зәл хөрмәтле коллегалар. Әлбәттә инде монда бөтенсен дә карап бетереп булмый, без кыскача гына әйе. Менә роликларны карадык. Җәмил, син әйтеп китсәң иде, менә җырларны бәяләү ни дәрәҗәдә кыен, башкаларын җырларын. Монсы яхшырак, монсы бер үтеп бетмәде дигән әйберне бәяләү сиңа ни дәрәҗәдә менә авыр булды? Ничек бәяләдек, нәрсәгә чыгып, нинди критерийлардан чыгып? Bütün җырларны да бәяләү бик авыр иде. Чөнки bütün җырларда алар үзенчә матур, кайберләре сузылып җырлый торган бик матур, кайберләре күңелле җырлар. Без аларны инде балаларга ошасын өчен, балаларга, дусларыма ошарлык иттереп сайлаган идек. Менә син үзең теге җырлап күңелгә кирип китә торган шундый җыр дип кайсыларын атадың соң? Менә кайсылары шушы җиңүче җырларнымы? Синең ни дәрәҗәдә синең теләкләрең, тәкъдимнәрең исәпкә алынды? Минем bütün теләкләрем дә алынды. Миңа бик ошаган җырларым ул инде Тигәнәкле су юлы. Аннары бер генә. Алар шул ике җыр миңа бик тә ошады. Рәхмәт. Һәм безнең ролик бар яңа сезон хакында. Рамил. Авторлар һәм композиторлар игътибарына. Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Шаян ТВ каналы Балачак җыры бәйгесенең 2нче сезонын башлый. Яңа шигырьләр, үзенчәлекле көйләр һәм оригиналь яңгыраш. Буларның барысы да Балачак җырында. Тулырак мәгълүмат Шаян ТВ рәсми сайтында. Рәхмәт. Һәм безнең бәйгедә катнашучы һәм җиңүче Рәхимә Минвалиевна. Бу бәйгедә ни сәбәпле менә катнашырга булдыгыз? Җиңүегезне ишеткәч менә нинди хисләр кичердегез һәм гомумән бу бәйге хакында фикерләрегезне ишетәсе килә иде?
Әлбәттә, бу бәйге бик кирәк иде. Һәм менә Рамилә ханым әйтеп узганча, Сәйлән һәм балачак җырының бергә туры килүе үзе үк менә шул кадәр, күрәсезме, берсен-берсе көткән кебек килеп чыккан. Һәм менә бу тема күтәрелергә тиеш, һәм Шаян ТВ аны күтәреп алып, менә шушындый дәрәҗәгә җиткерүе, әлбәттә, бу бик отышлы булды. Һәм бу бәйгеләрнең дип әйтим әле, аларның киләчәге булыр. Ә үземә килгәндә инде мин очраклыгына мин килеп эләктем, чөнки Алсу Халиловна Салихова белән без инде шулай итеп бергәләп берничә җыр иҗат иткән идек, һәм берсендә Казан турында шигырь кирәк иде дигәч, мин инде шигырь яздым, һәм менә ул аны җыр итеп шушы бәйгегә тәкъдим иткән, һәм инде бәйгегә тәкъдим иткән дә үзе дә оныткан, мин белми дә калдым дигән кебек, мин әле башка җырлар өчен тавыш бирдем, һәм инде бер вакытны менә сезнең турында күбрәк мәгълүмат кирәк иде дип шалтыраттылар да, мин инде югалып калдым. Нәрсәгә икән әле бу мәгълүмат минем турында, сез белмисезмени, сезнең җырыгыз бәйгедә җиңүче булды, һәм инде бу бик әлбәттә без моңа бик шатландык. Шунда ук Алсу Салихова шалтыраттым. Инде балалар темасына килгәндә, әлбәттә, алар төрле булырга мөмкин. Менә шул ук табигать, менә тигәнәк турында әле кем уйлаган, әйме, ул җир булып балалар арасында шундый популярлык казанды. Табигать, дуслык, гаилә, һәм инде менә быел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы. Шул уңайдан тел турында, ана теле, татар теле, әйме, сөйләшү, аралашу турында, гомумән алар күп төрле булырга тиеш. Ә менә инде безнең җырыбыз ул патриотик характерда, андый җырларда булырга тиеш, әлбәттә. Чөнки чаралар бик күп, һәм инде бу чараларда һәр вакыт безгә җырлар кирәк була. Менә шулай әллә каян эзләнмәс өчен Шаян ТВ-га гына мөрәҗәгать итеп, балачак җыры репертуарыннан алсак, бу әлбәттә безгә бик җиңел булыр иде. Мин үзем мәктәптә эшлим инде, мәктәп җитәкчесе буларак, әлбәттә, балаларга төрле чараларда күп кырлы, күп төрле, күп тематикалы җырлар кирәк, һәм инде менә шушы юнәлеш балачак җыры бәйгесе әлбәттә безгә инде менә шушындый җирлек булдырды, мәйдан бирде, һәм шушы бәйгеләрдә безнең укучыларыбыз да катнашыр әле дигән теләктә калабыз, һәм инде әлбәттә уңышлар гына телисе килә. Рамилә ханым, чынлап та бу бәйгегә Сүз бир мәсьәләдә тагы кызык китте. Беләсезме, менә сез игътибар иткәнсездер, менә минем әйткән сүзләргә дәлил. Бакчага, мәктәптә укымаган балалар да җырлыйлар. Менә димәк, ул шул җайлы өйрәнергә балаларга. Алар бит мәктәптә укымыйлар, ноты белмиләр инде, ләкин рәхәтләнеп җырлыйлар, тиз генә өйрәнгәннәр. Димәк, ул шулай менә конкурсның таләбенә яраштырып язылган җырлар, яшь кичкенә балалардан җырлый. Аннарсын тагы бер тәкъдимем бар иде, сезгә инде гел әйтеп җирим. Бу җырларның барсында нотага салып, җыентык итеп чыгарып, таратырга, чтоб теге бөтен Татарстанга, һәм бөтен татар дөньясына таратырга кирәк, чөнки алар бездә генә калмасын, язылды да бетте дигән сүз булмасын. Әлбәттә, мин җавап бирсәм ярый бит, әйме? Менә оештыру комитеты эше турында да тирәнрәк сөйләп китәсем килә. Без бит инде жюрилар белән сайлап алдык бу 5 җырны, һәм шуннан безнең кызу эш башланды инде. Без бу 5 җырга аранжировка ясаттык. Әлбәттә, менә без мөрәҗәгать иттек шундый аранжировка ясаучыларга, теге милли җанлы да булсын, ул җиңел дә булсын. Безгә Марат Мухин ясады. Шулай ук менә без бик рәхмәтле, Казан Нуры халык уен кораллары оркестры җитәкчесе Рәсим Ильясовка. Ул да безгә аранжировкалар ясады, һәм әлбәттә 2 җырны башкарганда ул оркестрга кушылып җырладылар. Беләсезме, балаларның бәхете нәрсәдә, җырчы балаларның шундый профессионал оркестрга кушылып җырлау. Ул бит инде кемнеңдер бәлки төшенә дә кермидер, зур-зур җырчыларның да. Менә монда бала чактан шундый без аларга мөмкинлек бирдек, балаларга, җырчы балаларга. Анарысын безнең бу 5 җыр хитка әйләнерме дигән сорау тугандыр кайберәүләрдә. Бездә дә бәлки кайберәүләребездә тугандыр, ләкин ул һичшиксез менә мин жюрига бик зур рәхмәтлемен, әйме, балаларга да, өлкәннәргә дә бу 5 җыр ул хитка әйләнде үзеннән үзе. Һәм әлбәттә, бу 5 җырны Шаян ТВ-да гына җырларга дигән сүз түгел. Шаян ТВ аркылы балалар бу җырларны күрәләр, ишетәләр. Без бу җырларны бөтен газета, журналларга тараттык. Һәм анда без аның сүзләрен һәм шулай ук ноталарын бастырдык. Әлбәттә, менә хәзер бөтен
телевидение, радиоларга бу җырларның фонограммаларын тараттык, видеоларын. Сез бу җырларның, балачак җырларның клипларын Татарстан планета һәм шулай ук Татарстан яңа гасыр телевидениесеннән да күрә аласыз, Шаян ТВ-дан да инде әлбәттә. Бу мөмкинлекне без бер кашан да кулдан ычкындырырга тиеш түгел, чөнки бу татар җырлары, балалар өчен язылган җырлар, ул татар телен үстерүдә һәм саклап калуда зур роль уйный дим. Бүгенге көндә менә төп максатыбыз җырлар гына чыгару түгел, ә менә шушы җырны бала өйрәнә һәм әлбәттә бергә кушылып җырлый икән, мәктәптәме, балалар бакчасындамы, каямы, ул аңа һәр вакытта гел кирәчәк. Мәсәлән, без бит балачак җырларын хәзер дә җырлыйбыз, үзебезнең бала вакытта җырлап үскән җырларны. Бер генә фикеремне әйтәсем килә, Рамилә ханым, чынлап та шулай. Менә балалар бу җырларны үзләре башкарып, шушындый зур телевидениелардан күреп, аны дус ишләре күрәйме? Һәм инде башкаларның да шушы бәйгеләрдә әти-әниләрнең әле күбрәк теләге туа, һәм инде күбрәк балалар да тартыла. Менә шуңа күрә бу бик кирәкле бәйге булды һәм әлбәттә инде катнашучылар тагын да күбрәк булыр дигән теләктә калабыз, әйме? Әлбәттә, менә хәзер мин мөрәҗәгать итәсем килә шушы конкурста, шушы бәйгедә катнашырга теләүчеләр. Бер дә курыкмагыз, җырларыгызны языгыз, сүзләрен языгыз, көйләрен языгыз. Әлбәттә, сез тыңлап караганда, бәлки көй язганда шуның хәтле килеп чыкмаган кебек тоеладыр. Ләкин ул безнең кулга эләксә, Шаян ТВ кулы, беләсез, Шаян ТВ бөтен әйбердә бәрәкәтле һәм ул бөтен балаларга һәм гомумән алганда татар халкына ярдәм итә торган безнең бөтен эшебез дә. Шуңа күрә, әгәр дә сезнең теләгегез бар икән, җырлар язырга языгыз, безгә мөрәҗәгать итегез. Сезнең җырыгыз яңа аранжировкалар һәм яңа аранжировка бит инде ул яңа сулыш бирә, яңа тормыш бирә дип әйтсәк тә була. Шулай бит, Муланур, сез менә композиторлар белән бик күп эшлисез, әйме? Сезнең менә аранжировкалар буенча нинди сорауларыгыз бармы, юкмы, мәсәлән, сез ничек уйлыйсыз? Микрофон. Аранжировка ул эшкәртү, ул да балаларга Тәрбия бирә. Тәрбия бирә. Аннарсын олай гына түгел, аларны башкару осталыгын арттыра ул, беләсезме? Зәвык бит бу, зәвык. Аларны да зур кешеләргә итеп теге катлаулы гармония фактура белән эшләргә кирәкме? Ачык фактура дибез инде без, әйме? Шулай җайлырак эшләр. Менә шуңа күрә Расимдә һәм менә башка аранжировщиклар да дөрес итеп эшләп, балаларның башкару мөмкинчелегенә җайлап эшлиләр аранжировкаларны. Һәм ул заманча эшләргә тиеш, әлбәттә. Менә кызганычка каршы күп кенә мин концертларда тыңлап йөрим. Шул хәтле начар аранжировка белән җырлыйлар безнең эстрада концертларында. Качакта инде менә тыңларлык түгел, әллә кайчан җирәкне нидә менә аранжировкага зур игътибар итәргә кирәк. Рәхмәт сезгә, зур бер оста аранжировкалар. Шуңа күрә менә безнең Шаян ТВ каналы ул зәвык та тәрбияли. Ул көйгә булсынмы, сүзгә булсынмы, гомумән алганда татар халкы, беләсез, иң уңган һәм иң булган бөтен яктан килгән халык. Ләкин без менә шундый халыкны үстерү өчен кичкенәдән бик күп көч түгәргә тиеш. Без менә җырлардан башлап, шигырьләрдән, көйләрдән башлап инде менә Җәмилгә минем әйтәсем килә. Җәмил, син менә шушы җырны кирәкми миңа телефон дигән җырны син Үсәйлән җиңүчесе буларак, катнашучы буларак башта җырладың, әйме? Син менә бу җыр сиңа ошадымы? Син бит инде жюридә дә булдың, аны җырлап та карадың. Кирәкми миңа телефон, менә син минем белән килешәсеңме, юкмы? Кирәкме ул телефон или кирәкми? Миңа бу җыр ошады. Мин аны киләчәктә дә җырлыйсым килә. Шамил, рөхсәт итсәме, Шамил? Әйе. Телефон ул, беләсезме, кирәк, ләкин ниндидер китаплар укыргамы, бәлки берәр нинди акыллы, яхшы информация өчен кирәкме, ләкин уйнарга түгел инде. Уйнарга булса, аларга. Ну, кайбер вакыт уйнап талас киләдер инде. Әйе, мин дә Җәмилгә әйтәсем килә. Җәмил барай бернең чамасы булырга тиеш, шулаймы? Менә телефон белән ул кирәк чакта ул бит инде гомумән аралашу чарасы. Сез инде аны уеннар белән аз гына артыграк мауга башладыгыз. Менә мин мәктәптә дә карыйм. Элек балалар күбрәк тә нәфестә чабышып йөрсәләр, хәзер инде бер почмакка посып тизрәк телефон аласылары килә. Менә без моны инде бик контрольдә тотабыз, кисәтүләрдә ясыйбыз, ләкин менә балаларның шул кадәр ул телефонга куллары үзләре
тартылуы аз генә борчый да, шуңа күрә һәрбер балаларга әйтәсебез килә, Җәмилгә шулай ук чама, һәрбер әйбернең чамасы бар, шулаймы? Әлбәттә, аннары соң безнең менә бу балачак җырында киләсе бу сезонда катнашучыларга шундый теләк бар. Сез үзегезнең мәсәлән, без бит клиплар төшерәбез сез язган җырларга. Шул клипларны без үзебез быел 10 декабрь көнне Шаян онлайн дигән үзебезнең нәтиҗә концерты дип әйтәбез инде. Шаян ел буена нәрсәләр эшләгән, нинди нәтиҗәләргә ирешкән. Менә безнең Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе җитәкчесе Марат Готов улы Әхмәтовны чакырган идек, бу тәкъдир иттек, чөнки ул аның ярдәме белән эшләнелде. Әлбәттә, без аның күзләрендә күрдек, безне яклау, менә һәм ул Гел Шаян ТВ каналына ярдәм итеп тора, бик зур рәхмәт аңа. Менә балаларның җырлаганын ишетеп тә, балаларның ничек сәхнәдә тотышларын күреп тә без бүгенге көндә шатланабыз, чөнки балаларның шатлыкларын уртаклашырга тиеш без иҗади яктан да һәм бөтен яктан да, иң мөһиме безнең Шаян ТВ каналы караучылар татар теленә мәхәббәт белән үссеннәр иде, күрсеннәр, белсеннәр иде. Менә Рәхимә ханым әйтеп китте. Ул бит әле җыр гына түгел, музыка һәм сүзләр. Ул бит әле баланың телен үстерүче чарада. Чөнки бала күбрәк татарча сөйләшкән саен, такмаклар аша, шигырьләр аша, җырлар аша ул үзенең сөйләм телен үстерә. Әлбәттә, мин инде аны бер чарада әйткән идем бер вакытны. Кырымда булырга туры килде безгә. Без инде экскурсия вакытында бер почмакта үстеребездә аралашып торабыз. Һәм шунда чит илдән килгән ике кыз безнең янга килде дә сорый: "Скажите, пожалуйста, а на каком красивом языке вы разговариваете?" ди. Күрәсезме, чит кешегә безнең телебез шул кадәрле матур, моңлы, шул кадәрле күңелгә ятышлы итеп ишетелгән. Шуңа күрә Җәмил горурланырга кирәк үз телебез белән. Шамилгә сүз бирик. Шамилне җырлатабыз, аннары әле безнең киңәшләребездә була экспертлардан. Һәм менә бу күп телгә алынган җырны тыңлыйк. Кирәкми миңа телефон. Шамил Саврилов башкара, Раиф Мөхәммәд Рәхимов көе, Сәкинә Хәйруллина шигыре. Менә үзешчәндә нинди матур җыр яздылар. Тыңлап китегез әле. Әдилә, үзең килә әле барып, балам? Включен микрофон. Рәхмәт. Биептә алсагыз була, бу бик күңелле. Хәзер кояш чыкты, матур безнең һава торышы. Кышны әни мине урамга куа, ташлады телефонымны сапкауга суа. Аңа әти дә кушыла, аннары бабай, хәтта түзми өреп ала эдебез сарбай. Мин һаман телефонда шелтәрне иңлим, киңәшемдә ярдәмшемдә телефон минем. Мин һаман телефонда шелтәрне иңлим, киңәшемдә ярдәмшемдә телефон минем. Башканы белмим, кая бара замана дип әни көенәм. Урамга чык дип кабат уйтыргач гөлгенәм. Тәки мине җиңделәр бит ул көн мин бердәм. Рәхәт икән дуслар белән уйнауга бергә. Шуңа да мин телефонда хәзер бик сирәк. Виртуальләр түгел миңа чын дуслар кирәк. Шуңа да мин телефонда хәзер бик сирәк. Виртуальләр түгел миңа чын дуслар кирәк. Чын дуслар кирәк, хей! Интернет ул магнит кебек гел тартып тора. Барышны да дәресне дә гел оныттыра. Әйдәгез бергә
сөйләшеп бүген сүз бирик. Интернетка тик белем эзләп кенә керик. Телефонны кулга алам бары бер теләк. Миңа уеннар кирәкми, тик белем кирәк. Телефонны кулга алам бары бер теләк. Миңа уеннар кирәкми, тик белем кирәк. Тик белем кирәк. Әфәрин Шамил, әфәрин. Шамилгә җидегенә яшь, нинди мәгънәле матур җырлар ана бүләк иттеләр. Авторларга аерым рәхмәт, чөнки алар үз өчен автор да һәм шулай композитор да. Рәхмәт бик зур. Безнең журналистларның сорауларына күчәбез. Нинди сорауларыгыз бар? Хәерле көн, Алина Айдарова. Менә минем соравым бар име? Сәгыйть Мулланурович та әйтеп китте, монда да язылган инде ул җырларның барысына да сыйфатлы аранжировка ясалды, клиплар төшерелде, әмма ул бик күп акча таләп итә. Әйтеп бит алмассыз микән, шама белән күп акча кирәк булды аерым инде аранжировка ясар өчен. Менә монда клипта җиңгән җырларны Казан Нуры халык уен кораллары оркестры. Әйме ул клипларда төшкән. Әйе. Зур акча шулай ук. Әлбәттә, безгә менә Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе бу акчаны бүлеп бирде. Бу балачак җыры бәйгесен үткәрер өчен анда бер җырга 60 меңгә якын, мин хәзер инде төгәл саннарны әйтә алмыйм. Мәсәлән, аранжировкага һәм шулай ук яздырып алу өчен дә анда кертелгән, чөнки кертелгән бу бит оркестрны яздырып алырга да кирәк аның бу фонограмманы. Җиңүчеләр безнең 50 мең алдылар, автор да шулай ук 50 мең һәм композитор да 50 мең алды премия. Әйме, быел да ул шулай булачак, премия күләме кимемәде. Аранжировка турында сез дә әйтеп китсәгез иде, Сәгыйть Мулланурович. Аранжировка хакында Бәлки киңәшләр әйтер сезгә, Сәгыйть Мулланурович. Мәсәлән, сез бит инде композиторлар белән, гомумән алганда, шис иҗат кешеләре белән нәрсәгә игътибар итәргә кирәк икән быелгы сезонда катнашучы авторларга дип әйтегез. Авторларга һәм композиторларга, бәлки композиторларга авторларны Рәхимә Мин инде әйтеп киттем, ул балалар башкару осталыгына, алар мөмкинчелегенә туры китәргә кирәк. Иң беренче таләп шул, һәм заманча булырга тиеш. Һәм менә игътибар иткәнсездер, менә хәзерге заман эстрада концертларында аранжировкадан тыңласагыз, теге бик каты ритм китереп бәрә, әйме, шутыр-шатыр бәрәләр. Күңелгә ятышлар, аранжировкалар кирәк. Миңгә бәрә, ул бит ул наркотик кебек, беләсезме, дың-дың-дың бәрә. Ул балаларга ул хас түгел. Балаларга нирәк, яктырак, шундый ачыклырак, шундый фонограмма эшләргә кирәк. Ул без аранжировка белән элемтәдән дә әлбәттә алар балалар дөньясын белергә тиешле, һәм менә теге рок теге, әйме, тяжелый рок дибез инде, әйме. Ул алар балалар өчен туры килми, шуңа күрә әлбәттә менә сез карадыгыз, үзебезнең дә күңел нитеп китә, күтәренке күңел алар башкарган чакта. Инде теге менә төрле дискотекаларда кайчакта бит бастырырга да мөмкин түгел. Барабанда бәрә, баста китереп бәрә, киредә ишетмәсең, кинең теге сыйфатында аңламыйсың. Шуңа күрә әле кайчакта утны да сүндерәләр, яндыралар. Әйме, җырның сыйфатын тыңлап булмый, ритмга күбрәк игътибар итмәскә кирәк. Менә шул гына таләпләр минемчә, менә шул. Җыр буенча, сүзләр буенча, шундый сүзләр язалар, авторлар, менә тормышта бик сирәк куллана торган. Балаларны без татар теленә өйрәтәсебез килә икән, без инде авыр сүзләр кулланырга тиеш түгел бүгенге көндә. Чөнки кайбер авторлар белән мин хәзер инде бөтен серләрне әйтә алмыйм, мин кат-кат шалтыраттым. Бәлки сүзләрне әйдәгез алыштырыйк әле, балалар җырлый торган кирәк, балалар колагына ятышлы һәм хәзерге заман балалары бу сүзләрне әйтергә алырга җайлы булсын, сүзләр куйыйк әле дип инде, ләкин алар миңа каршы төштеләр инде. Мин быелга әле каршы килмәдем аларга, ләкин икенче елга инде мин оештыру вакытында
аңа игътибар әйтеп инде безнең шундый теләгебез бар, алар сүзләрне алыштырырга тиешләр дип уйлыйм мин, чөнки алар әйтәләр, менә шундый сүзләр бар, алар сүзләрне хәзер үк өйрәнсеннәр дип. Бар бит балалар бакчасына йөри торган балалар. Өйрәнә башладылар татарча. Без бит инде татар теленә мәхәббәт уятасыбыз килә икән, ул сүзләр җайлы һәм мәгънәле булырга тиеш. Гомумән алганда, мәгънәле балалар өчен җырлар мәгънәле булырга тиеш. Без бит шундый җырларны җырлап үстек. Мәсәлән, Шаулый урман һәм тагын бик матур җырларны, Кояш гомере телим мин әнием сиңа дип бик күп җырларны хәзер дә җырлыйбыз. Хәзер дә балаларга җырлыйбыз, мәсәлән, менә шундый истә калдырлык җырлар булсын иде. Минемчә, аны теге таләп конкурсның таләбенә язырга кирәк, положениесына. Бар ул, бар. Нигезләмәдә бар, бөтен әйбердә бар. Ләкин без бит инде яхшылык белән алдырабыз. Яхшылык белән Шаян ТВ каналына. Шуңа күрә яхшы теләкләрне хәзер үк әйтеп куябыз сезгә. Сүзләргә килгәндә, Рәхимә Минвәлиевна. Мин дә әйтәсем килә, чынлап та темалар төрле булырга тиеш һәм ул балалар өчен кызыклы булырга тиеш. Сүзләре җиңел, аңлаешлы, рифмалы. Менә ул сүзләре үзләре җырлап тора кай вакытта, һәм композиторларга да бу очракта җиңел була. Менә сүзләрнең һәм музыканың тәңгәл килүе, тандемы булганда гына ул менә балаларга ошаячак һәм җиңел. Менә балалар теге чынлап тора Милә ханым әйткәнчә сүзләрен шундый аңлашылмый торган сүзләрне истә калдырып, теге башларын вата торган булмасын, үзе җырлап торып, менә шулай рифмада бик уңайлы булып, уңышлы булып, менә шундый җырлар балаларга кирәк. Әлбәттә инде патриотик характерда булсын, андый җырлар да балаларга кирәк, чөнки мәктәптә күп чаралар уза. Менә алар төрле темада булырга тиеш. Әйтәм бит, менә табигатьтә Төрле тема, аннары соң менә безнең композиторларыбыз бар, классик композиторлар да, алар исән булмасалар да, бу музык композиторлар колагына игътибарына инде сез авторларга, классикларга да мөрәҗәгать итә аласыз һәм әлбәттә Роберт абый Миңнуллинның бик күп әсәрләре, мәсәлән, балалар өчен шундый уңайлы җырлана торган, без аны бала вакытта жырлап үстек. Мәсәлән, мөмкин композиторларга яңа көйләр язырга, ул җырларга классикларга да мөрәҗәгать иттегез әле зинһар өчен, хөрмәтле композиторлар. Рәхмәт. Эльвира. Шәһри Казан, Эльвира Шакирова. Шундый сорау, бәйге ни дәрәҗәдә гадел уза? Менә икенче турда сайт Шаян ТВ сайтында тавыш бирү. Мин хәтерлим, менә беренче сезонда миңа берничә катнашучыдан килде тавыш бирегез әле минем җырга дип. Һәм өченче турда менә шушы сайттагы тавышлар ни дәрәҗәдә кабул итәсез, менә шуңа нигезләнеп нәтиҗә ясыйсызмы? Бәлки жюридан сорасыз, менә без жюрилар белән бергә эшлибез, алар белмәделәр. Бик күп авторларны, мәсәлән, аноним рәвештә без эшләдек, шуңа күрә гадел булсын дип инде, әмма чөнки бик күп шалтыратучылар булды. Минем үземә дә бу җырны үткәрик әле, дип инде безнең жюри бар, өлкәннәр һәм балалар. Шуңа күрә сайтка килгәндә безнең менә пиар директорыбыз Айсылу монда утыра, ул да җавап бирә ала. Безнең бөтен бердә гадел тавыш бирүләрдә без аны әлбәттә кулландык. Чөнки менә безнең 5 җыр бар иде, 6-нчы, 7-нче җырның кайсысын сайлыйбыз 5-нче җырга дип, сезнең белән без киңәшләштек тә, бәхәсләштек тә. Без әйттегез 5-нче җыр, мәсәлән, кирәкми миңа телефон җыры, ул сайтта иң күп тавыш җыйды. Шуңа күрә без аңа бирәбез дип инде. Әлбәттә безгә шалтыратучылар да булды. Сез дөрес хәл итмәдегез, сайтта да дөреслек юк. Без әгәр дә дөреслек өчен эшләмибез икән Шаян ТВ каналында, biz бар тик дөрестлек, без бит балалар белән эшлибез. Балалар ничек ихлас, без үзебез дә шундый ихлас булырга тиеш, чөнки бу без бит үзебезнең файдага эшлибез. Без бит Шаян ТВга җырлар, репертуарны байтабыз. Һәрбер конкурсның үзенең бер кашанда бер конкурста әле теге бөтен кеше канәгать булганы юк. Ну инде җиңүчеләр була. Әлбәттә, ну безнең менә бу конкурста алай юк, теге бик каты җәберләнгән, риза булмаган кешеләр булмады. Бар һәрбер конкурсның приз зрительский симпатия диләр әйме. Андый да бар, без менә дөресен әйтте Рамилә. Без әлбәттә игътибар теге булды. Менә ничек кешегә ошаган. Biz бит профессиональ яктан карыйбыз.
балалар, алар шалтыраталар, үзләренең теге лайклар куялар диләр инде хәзер әйме төрле. Шуңа күрә әлбәттә бу без аны сезнең шалтыратуларга игътибар бирелде, әлбәттә. Менә Эльвира рәхмәт сорау өчен әйме нәрсә искә төште. Күп кенә катнашучылар фонограммасын яздырып, җырчыны табып, инде менә шулай иттереп балаларны табып язып җибәргәннәр. Бик зур рәхмәт. Андый җырларны да без кабул итәбез. Ләкин инде алар безгә менә бит моны бала җырлады, нишләп ул конкурстан бу бәйгедә җиңмәде дигән сораулар булды. Безнең бит таләпләр җыр сүзләре һәм көй язу. Шулай бит инде балалар җырлавы без бит үзебез табабыз җырчыларны дип әйтүем инде. Әйе. Чөнки менә беренче тапкыр булгангадыр инде шулай үпкәләүләр булды. Без бу тәкъдимнәр дип аңлыйм инде, мен үпкәләүләр дип аңламыйм. Тәкъдимнәрегез өчен рәхмәт. Шундый тәкъдимнәр күбрәк булсын, бергә эшлик. Социаль челтәрләрдә гадел дөрес тавыш бирү булдымы дип шулай бит инде сүз шул хакта бара. Насраттылар булмадымы дип әгән сорау. Гаделлек булды. Чөнки без сайтта һәр көнне карап бардык. Кем нинди накрутка ясыймы, ясамыймы. Инженер сайта дигән кеше бар безнең айрат. Ул аны һәр көнне иртән дә, кичтән дә берничә тапкыр карап барабыз. Шул аркада әйтәсе килә, бар иде кешеләр, берничә регистрационный номер дип әйтәсем килә инде, шуннан кереп, алар тавыш бирә алалар. Шул вакытта без аны беләбез, ничек кеше ничә кергәнен, берничә сәгатьтә берничә процент, 100%лыкта накруткалар ясаган кешеләр булды. Без аларны үзебез өчен язып алып, һәм дә жюри белән бергә вакытта сайлаган вакытта җырларны ул инде язылып барды. Шуның өчен монда сайтта безнең шушы җырлар, алар ниләр нәрсә ул карале. Оныттым әйтәсе килгән сүземне. Сайтта күз алдында, бүтән кеше күз алдында ул бара, ул тавыш бирү. Шуңа күрә бүтән тавышлар бер төн эчендә фәлән вакытта булды дип без анализ ясап бардык. Бүтән тавыш бирүләрне, бүтән әйберне үзебезнең күз уңында тотабыз. Безнең мөмкинлекләребез бар техник яктан. Безне сез алдалый алмыйсыз. Сораулар бармы? Ай. Авторлык хукуклары турында мин сорамакчы идем. Менә монда да шундый сөйләшү булды, әгәр дә Шамил рөхсәт итсә, җырларсың дим. Ничегрәк ул авторлык хукуклары безнең компанияга, ТНВ компаниясында инде, без бит инде Яңа гасыр ачык җәмгыятьләр компаниясында бүтән авторлык хукуклары безгә бирелә һәм әлбәттә менә аны балалар җырлый алалар, ләкин безгә әйтергә тиешләрне менә мин шулай катнашам. Алар хәзер ул җырларны кулланып төрле конкурсларда, бәйгеләрдә катнашалар. Без рөхсәт итәбез. Без файда өчен эшлибез. Башка балалар җырлый аламы концертларда? Җырлый алалар әлбәттә, әлбәттә. Башка балалар бүтән концертларда. Башка балалар да җырлый алалар, чөнки без бит бүтән мәктәпләргә тараттык, мәсәлән, музыка мәктәпләренә тараттык, менә бу фонограммаларны, аранжировка, язылган җырларны дип әйтүем инде. Әлбәттә, бүтән кеше сыйфатлы аранжировкага җырларга тиеш. Шулай ук ноталары, сүзләре безнең Көмеш кыңгырауда басылып чыкты, Сабантуй журналында басылып чыкты. Бүтән кешедә кулланыла ала. Киләчәктә җыентыкта чыгарабыз әле 10 җыр булгач. Бармы сорауларыгыз? Минем теләгем бар иде, менә шундый хөрмәтле коллегалар, бик зур рәхмәт килгәнегезгә. Чөнки балалар темасын яктыртучы коллегаларыбыз бик аз. Ни эшләп тораны бик зур игътибарга алмыйлар, ләкин балалар өчен җырлар ул бик кирәк. Менә сез социаль челтәрләрдә дә бит күрәсез, әйме кайбер балалар зурлар җырлый торган җырларны җырлыйлар. Бик күп ата-аналар да инде куялар үзләренекен, менә мин күзәтеп барам. Һәм балалар мәгънәле балачак җырларын җырласыннар иде безнең татар балалары. Һәм без аны киләчәктә гомергә шундый җырлар безнең татар тарихына кирип калырдай җырлар күбрәк булсын иде. Һәм әлбәттә, хөрмәтле коллегалар, сез аны менә таратуда, танытуда безгә ярдәм итсәгез, Шаян ТВ каналына, без бик рәхмәтле булыр идек. Рәхмәт.
Кунакларыбыздын әйтер сүзләре калмадымы? Мин үзем әйттем бит инде, менә бу бәйгедә катнашканымны белми дә калдым дип, шуңа күрә монда әйтәсем килә. Әлбәттә, монда инде жюри әгъзалары дөрес фикер йөрткәннәрдер дип, чөнки бернинди, белмим инде, үзем теге әйтәм бит, чит кеше өчен тавыш бирдем, үзем өчен белмәдем дә дигәндәй, ничектер мин исемлекне күрдем, ләкин игътибарламадым мин аны исемлекне. Шуңа күрә теге вакыт булмаганмыдыр. Әлбәттә, бу бәйгедә күбрәк кеше катнашсын иде дип әйтәсем килә, шагыйрьләр һәм композиторлар, чөнки ул ничектер менә үзенә күрә алар өчен дә бер мәйдан. Чөнки композиторлар бар, әйе, менә хәзер эстрада бит, татар эстрадасы үсә, ләкин анда да сүзләренә карасаң, истә калырлык түгел сүзләре. Менә балалар да җыр отышлы булсын өчен сүзләре дә балаларның исендә калсын иде, үзеннән үзе җырлап җырлык булсын иде дигән теләктә калам. Минем бер генә сүз, яшәсен балачак җыры, соңгысы булмасын. Һәм елдан-ел артып торсын башкаручылар да, композиторлар да, җырлар да. Шуңа күрә без, минемчә, бу мәңге яшәсен мәшһүр конкурс. Рәхмәт сезнең. Чынлап та, Рамилә ханым, бәлки менә теге независимый жюри диләр бит инде, тамашачылар мәхәббәтен яулаган җырны ничектер чыгарыргадыр, Җәмил, син ничек карыйсың? Чөнки жюри фикере белән туры килмәгән очракта булсын ул тамашачылар мәхәббәтен яулаган җыр. Бәлкем тамашачылар ул күбрәк балалар булыр. Балалар мәхәббәтен яулаган җыр булыр, Җәмил? Әйе, дөрес, тамашачыларга да жюри сайлаган җырлар ошарга тиеш. Чөнки тамашачыларга ошамаган җырларны җырлый, балалар җырласа да, аны бик аз кеше тыңлашаклар, әйе. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә барыгызга да. Рәхмәт. Рәхмәт, бик рәхмәт.